Исәннәрмесез? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар? Мин Раил Шамсуаров. Бүген сезнең игътибарыгызга бик кызыклы гына музыкаль комедия тәкъдим итәсем килә, укыйсым килә. Бу яңа татар пьеса конкурсында катнашкан музыкаль комедия. Аның авторы Туфан абый Миңнуллин. Ә пьесаның исеме «Син мине күрәсеңме» дип атала. Димәк, Аллага тапшырып, башлап карыйк. Хәерле сәгатьтә. Туфан Миңнуллин, «Син мине күрәсеңме?» Музыкаль комедия 2 пәрдәдә. Автор фантазиясын Рифкат Галиевның әнисе сөйләгән мәзәк хәл кабызып җибәрде. Катнашалар: Гәрәй, 30 яшьлек егет; Галәү, 29 яшьлек егет; Галия, 27 яшьлек кыз; Илүзә, 18 яшьлек кыз; Нурания, 65 яшьтә; Нургали, 65-70 яшь; Любовь, 25-30 яшь; Гөлинә, 20 яшьтән узган; Сәкинә, 20 яшьтән узган. Үзе моңлы, үзе дәртле кереш музыка җанны җилкендерә. Музыка табигатьнең гүзәл бер почмагы Миша елгасы ярына алып килә. Әрәмәлек. Ял итәргә килгән 10-15 кыз, 2 егет. Гәрәй: Шым кал, чаукылдашмагыз. Мин булган җирдә тәртип булырга тиеш. Мин монда хөрмәтле вә гыйззәтле Айдар Исламовичның безне бер көнлек вә һәм бер төнлек коллектив ялга җибәрү хөрмәтенә мин язган, мин сезгә өйрәткән җырны хор белән башкарабыз. Мин солист һәм оркестр ролен башкарам. Башладык. Муенына аскан гитарасы кылларында бармакларын йөгертеп аккорд бирә. Хор. Дөнья көтүләре авыр диләр, җиңел дөнья барын кем белә. Кемдер зарын сөйләр кеше тапмый, кемдер авыз йырып гел көлә. Кемгәдер нидер ярамый, безгә бары яраган. Бу дөньяны авыр диләр, кем күтәреп караган. Кемнәргәдер кояш нурын сибә, кемдер айга таба үрелә. Кемдер гашыйк булып җыр чыгара, кемдер ярын тапмый сүгенә. Кемдер сакалын кырган, кемдер чәчен тараган. Бу дөнья тәрәзәләрен кемнәр ачып караган. Кайсы дөнья әйбәтлеген кемнәр үлчәп караган. Безгә анысы тегесе дә, монысы да яраган. Гәрәй. Татарның һәр җыры бию белән тәмамлана. Хөрмәтле вә гыйззәтле Айдар Исламович хөрмәтенә күмәк бию. Бию башлана. Бераздан Гәрәй аны туктата. Туктагыз. Сез нигә биемисез, Галәү? Галәү: Мин бит бии белмим. Гәрәй: Бии белмәгән кеше юк. Селкин. Хәзерге заманда селкенү бию дип атала. Нурания апа, син ник килдең? Нурания: Үзең алып килдең бит. Гәрәй: Беренчедән мин алып килмәдем. Айдар Исламович җибәрде. Икенчедән монда тамашачылар юк. Барыбыз да артистлар. Музыка. Бию дәвам итә. Гәрәй биюне туктата. Ә хәзер барыгыз да Мишәгә. Гафу итегез. Нурания: Бию ошап китте бит әле, Гәрәйҗан. Гәрәй: Дәвамы кич булачак, барыгыз. Бию туктагач. Барыгыз да Мишәгә. Су өсте сезнең шатлыклы көлүегездән дулкынланып торсын. Рәсәйнең бер почмагында көлүен онытмаган халык калган икән дип уйласыннар. Алып килгән байлыкларыгыз югалмас, курыкмагыз. Сакта үзем калам. Пистолетым кесәмдә, автоматым иңсәмдә. Кыз хатыннар шыршу килеп, йөгереп чыгып китәләр. Нуранияның муенына аскан телефоны шылтырый. Ул туктап калып сөйләшә. Нурания: Ни хәл, Нургали? Без монда Миша суы буенда. Балык тотарга килгән идек бит теге вакытта, шул җирдә. Нишлибез дип биедек, коенырга барабыз. Бүген кайтып булмастыр. Гәрәй шулайрак әйтте. Сау бул, мин чаптым. Кызлар артыннан чыгып китә. Гәрәй янында Галәү белән Илүзә генә кала. Гәрәй: Ә сез нишләп калдыгыз, Галәү? Беләсең бит, мин йөзә белмим. Гәрәй: Яр өстендә утырырсың, бар. Ата кассыз, кас көтүе булмый, Галәүеттин. Галиягә дә күз кулак булырсың. Миша буе егетләре үткеннәр, урлап китмәсеннәр. Галәү чыгып киткәч Илүзәгә:
Син нигә коллективтан аерылдың? Илүзә, минем сезнең янда каласым килде. Гәрәй, ничек инде ул каласым килде? Илүзә, сезнең белән бергә әйберләр саклашам. Гәрәй, миңа ярдәмчеләр кирәкми, бар койын. 100. Кыска җәйнең рәхәтен күр, бар. Нәрсә Таһирга гашыйк булган Зөһрә шикелле карап торасың? Илүзә, ә мин сезгә гашыйк, Гәрәй абый. Гәрәй, нәрсә? Илүзә җыр башлый. Ә мин сезгә гашыйк, Гәрәй абый. Гәрәй абый, мин бит сезгә гашыйк. Сезне күрсәм җаным канатлана, канатлана. Күңелем канатлана күккә ашып. Мин бит сезгә гашыйк, Гәрәй абый. Сезне уйлап кына уянам мин. Дөнья миңа сезсез кызык түгел, кызык түгел. Сезне уйлап кына уянам мин. Сезне уйлап кына юанам мин. Гәрәй, шулыгына җитмәгән иде миңа. Син генә калган идең миңа гашыйк булмаган. Син мине күрәсеңме? Илүзә, күрәм. Минем башымны күрәсеңме? Күрәм. Андагы ак чәчләрне күрәсеңме? Күрмим. Ничек инде күрмисең? Менә кара, кара. Минем ничә яшьтә икәнемне беләсеңме? Илүзә, белмим. Гәрәй, белмәсәң бел. Миңа 30 яшь балакаем. Сиңа ничә? Илүзә, 18. Гәрәй, менә күрәсеңме? Син сабый бала башыңнан миндәй азып, тузып беткән кешегә гашыйк булдым дип торасың. Егетләр белән йөргәнең бармы? Илүзә, бар. Гәрәй, яратышыпмы? Илүзә, юк, болай гына. Сез минем беренче мәхәббәтем. Гәрәй, нәрсә? Ни сөйлисең син, тиле? Әйт әле, кайчан һәм ни өчен гашыйк булдың миңа? Илүзә, беренче күргән көннән сез миңа карап тордыгыз да, ни хәл, сары шәбеш дидегез, башымнан сыйпадыгыз. Гәрәй, шуның өчен гашыйк булалармы? Илүзә, сез бит яратып карадыгыз, яратып сыйпадыгыз. Гәрәй, эй, сабый, бәлки мин сиңа караганмын да, эх, бу сары шәбешне башын әйләндереп, кочаклап һәм алдап ташласаң иде дип уйлаганмындыр. Илүзә, сез алай уйламадыгыз. Сез сокланып карадыгыз. Гәрәй, сокланырлык ниең барсың синең? Ни буяң юк, ни ниең тавык йомыркасы хәтле, өстәвенә башың сары. Илүзә, сары түгел, аксыл. Аның каравы күзләрем матур минем. Менә карагыз. Гәрәй, карамыйм. Сезгә ышансаң, я сихерләрсез. Мин балакаем, гашыйк булмаска сүз биргән кеше. Гашыйк ират кол ул. Хатын-кызның мескен колы. Илүзә, ә сез мине башта гашыйк булмыйча гына яратыгыз. Тора-бара гашыйк булырсыз. Гәрәй, сине кочаклаганнары бармы? Кочаклап үпкәннәре булдымы? Илүзә, юк. Гәрәй, кайда үстең соң син? Казандамы? Илүзә, Казанда. Казанда үсеп, кочакланмаган, үбелмәгән килеш калдыңмы? Бу бит тәмугка эләгеп тә, янмы чыгу белән бер. Соң бәгыркәем, мин бит сине алдый алам. Илүзә, алдагыз. Гәрәй, нәрсә? Бар ычкын моннан. Синең аркада гынах җыясым килми. Булай да гынахларым муеннан. Бар диләр. Башымны салкын суга тык та уйла бераз, бар. Илүзә, минем купальнигым юк. Гәрәй, ничек юк? Кая ни өчен барганыңны белдеңме? Әйттеләрме? Илүзә, мин сез барганга гына бардым. Гәрәй, син кызый мине жүләргә санама, ярыймы? Минем белән уйнарга да җыенма. Синдәйләрне мин миллионны күргән. Яле күтәр әле итәгеңне? Илүзә, нигә? Гәрәй, карыйк әле купальнигыңны. Купальнигың бар микән? Илүзә, оялам. Гәрәй, менә анысы әйбәт, оялуың әйбәт. Бар. Анда хатын-кызлар гына. Галәү абыеңа исең китмәсен, ул да ояла. Шәрә хатын-кыз күрсә, арты белән борылып утыра. Бар. Илүзәне башыннан сыйпап узатып куя. Вәсвәсә. Тәки ышанып куюың бар. Гитарасын алып җиргә ята, җыр суза. Мин ятам болында, иң матур урында. Атым юк урамда, кайгым юк буранда. Хатын юк өйемдә, яшим үз көемә. Кызлар күп янымда, яратам барында.
Мин ятам болында, гитарым қолымда, өс бүтін тамақ туқ, хәсрәтім қайғым юқ. Киләм кил дисәләр, китәм кит дисәләр, ағам ақ дисәләр, бағам бақ дисәләр. Кіріп, үзенә қарап тұрған Галияны күреп: Неге қайттың, Галия? Галия: Илүзә белән нишләдегез? Гәрәй: Ничегендә нишләдек? Кызлар белән нишлиләр соң? Галия: Хатын кызлар яратмыйм дисең дә, кызларга күзең төшә, ә? Гәрәй: Галия җан кисәгем, хатын кызлар яратмыйм дигәнем юк. Киресенчә, бөтенесен бер тигез яратам. Менә бу сары чәчле кызыгызны да син яраткан кебек яратам. Галия: Яратмыйсың шул мине. Яратмыйсың мине, яратмыйсың. Яратырга мине теләмисең. Хисләремнән сиңа ушак ягам. Син янмыйсың, анда үреләмисең. Гәрәй: Ярата алмыйм сине, кичер мине. Тик үземне генә яратам. Үзем өчен генә яшим дөньяларда. Тик үземне генә яратам. Галия: Яннарымнан үтеп киткән чакта, өмет итәм назлы карашны. Гәрәй: Яратам дип куллык чылбырына, бәйләп куя алмыйм бу башны. Галия: Яратмыйсың мине, яратмыйсың. Гәрәй: Ярата алмыйм, кичер, ярата алмыйм. Галия: Яратырга мине теләмисең. Гәрәй: Ярата алмыйм, кичер, ярата алмыйм. Гәрәй: Мәхәббәт мәсьәләсендә мин демократик республика. Минем өчен бөтенегез бер тигез. Аннары шунысы да бар, Галиякәй. Син дә бит мине яратмыйсың. Интектермә йөрәгеңне. Сиңа ир кирәк. Син картаеп барасың. Мин өйләнмәгән булгач, мине ир итмәкче буласың. Ялгышма, Галия. Миннән рәтле җүнле ир чыкмый. Җилбәзәк акыллы кеше мин. Син тәртипле, төпле кыз. Сиңа бит тотрыклы ир кирәк, Галия. Миңа мин яраткан кеше кирәк. Гәрәй: Мин яраткан дип үзеңне алдама, Галия. Син Ләйлә дә, Зөһрә дә, Галия бану да түгел. Мәхәббәт дип саташып йөрергә сиңа ярамый. Тагын 3 елдан 30-ны узасың. Кызлар ул яшьтә пенсиягә чыга. Галия: Бик беләсең инде, 55-тән чыгаралар безне. Гәрәй: Мин кызлар дидем, хатын кызлар димәдем. Ташла минем артта йөрүемне. Мин өйләнергә җыенмыйм. Өйләнәм дип сине алдарга да теләмим. Галия: Мин алданырга җыенмыйм да әле. Гәрәй: Беләм, җыенмыйсың, чөнки син кирәгеннән артык акыллы кыз. Сиңа мин түгел, әнә, Галәү кирәк. Галия: Нигә һаман аны миңа кодалыйсың? Гәрәй: Чөнки ул сиңа менә дигән ир булачак, өрмәгән җиргә дә утыртмас. Карап торыр күзләреңә, йөзләреңә, басып йөрер эзләреңә, каршы дәшмәс сүзләреңә, түзеп торыр безләвеңә, герләр булыр бизмәнеңә, улак булыр кизләвеңә, ефәк дияр бүзләреңә, алтын дияр җизләреңә, маяк булыр эзләвеңдә, язлар булыр күзләреңдә. Ярата ул сине, Галия. Галия: Яратса әйтер иде яратканын. Гәрәй: Бөтен кеше дә мин түгел бит. Син инде балачаклыктан узган, күрә бел, кемнең кем икәнен. Галия: Беләм, пешмәгән. Гәрәй: Сиңа минем ише пешкәннәр кирәкме? Мин инде, Галия, бәгыркәем, матурым, җан кисәгем, пешә-пешә көйеп беткән. Галәү пешеп җитмәгән икән, пешереп бетерерсең. Сөйләшеп кара син аның белән. Галия: Үзе сөйләшмәгән кеше белән ничек сөйләшим? Без куенган җиргә килеп яр өстендә карга кебек утыра. Гәрәй: Карга кебек түгелдер, бәлки бөркет кебектер. Галия: Шулай да ни сөйләштегез теге кыз белән? Гәрәй: Яратам ди. Галия: Шулмы? Гәрәй: Нигә? Аның да яратырга хакы бар. Аңа инде 18 яшь. Галия: Алар 15 яшьтәге егетләр муенына асылыналар. Гәрәй: Яраткач асылыналар инде. Менә син яратам дисең, бер дә асылмыйсың. Димәк, мине яратмыйсың. Бик әйбәт яратмавың. Галәүне тилмертмәсин. Бүтәнгә өйләнеп куймасын. Галия: Нишләтим инде мин аны? Яныма да килеп карамый, үткәндә-сүткәндә күзләре белән генә ашап кала. Гәрәй: Китерәсең киләме яныңа? Сөйләштерәсең киләме? Мине яратсаң, тыңла киңәшемне.
Галәү тиз ышанучан егет, телевизордан сөйләгән төрле әкиятләргә ышана. Әйдә бер эксперимент эшләп карыйбыз. Бүген ул синең яныңа килсә, син аны күрмәгән булып кылан. Тавышыңны гына ишетәм дигән. Галия, нәрсә кыландырырга җыенасың? Гәрәй, кыландырмыйм. Сине дә, Галәүне дә бәхетле итәсем килә. Галия, синнән башка бәхет юк миңа. Гәрәй, нинди кешеләр соң сезә? Нәрсәмә кызыгасыз минем? Галия, синең белән сөйләшү, синең юк-бар шаяруларыңны тыңлау, синең яныңда туру рәхәт. Гәрәй, мираж алар барсы да, Галия. Сиңа төпле ир кирәк дип әйтәм икән, ышан миңа. Галәү кирәк сиңа, Галәү кирәк. Тыңла минем киңәшемне. Сүзен тыңла Галәүнең сүзен тыңла. Үзен күрмә. Әнә кара. Кара син ул Галәүгә. Кайдан табасың шундый ирне? Онытма, сиңа тиздән 30 яшь. Кара, син эзли, бар кит тизрәк моннан. Югыйсә мине үтерәчәк. Галия, кыланчык. Кай җиреңне яратамдыр? Гәрәй, мин дә шуңа аптырыйм бит. Галия, тиле, китеп бара. Гәрәй, онытма мин әйткәнне. Әй, бу тормыш дигәнең. Әй, тормыш, акылга утыртмыш, акылдан яздырмыш, бәхет дип котыртмыш, күз яше кыйдырмыш, гыйшык дип алдамыш, жаннарны ялгамыш, яшьләрне картайтмыш. Картларны нишләтмеш? Мыштамыш. Любовь керә. Любовь. Получается? Гәрәй, что получается, Любаша? Любовь. Песня? Гәрәй, җырлыйм. Син дә миңа мәхәббәт аңлатырга килдеңме? Любовь. С чего это ты взял? Гәрәй, монда кызлар киләләр дә яратам диләр. Любовь. Нет, Гәрәй, дорогой. За полотенцем пришла. Впрочем, ты мне нравишься. Встретила бы раньше, привязала бы к себе. Гәрәй. Булмый, Любаша. Мин убежденный холостяк. Син матур, Любаша. Любовь. Еще бы. Может, поцелуемся? Гәрәй. Нет. У тебя муж. Я с разведенными целуюсь. Любовь. Баламут вы, Гәрәй Хамитович. И за это вас все любят. Гәрәй. Бер җыр җырлыйммы, Любаша? Син татарча аңлыйсың бит? Ай җаны, татар үпкән марҗаны. Нигә үпмәсен марҗаны, марҗаның да бар җаны. Аңладыңмы, Любаша? Любовь. Анладым. Кстати, я не русская, я Марика. Мари кызы, Мари хатыны. Сөлгесен ала, үтеп барышлы Гәрәйнең яңагыннан үбеп чыгып китә. Гәрәй. Да, түзеп кара буларны. Бирешмә, Гәрәй. Мин яттам болында, иң матур урында. Килгән Галәүне күреп. Нигә башларыңны идең, дускаем, Галәүттин? Ни кайгылар төште башкайларыңа? Кулымдагы йөзегемнең исемен Галәү кушканнар. Имә башларыңны түбән сөенмәсен дошманнар. Галәү. Галия синең янга нигә килгән? Гәрәй. Син аның янына бармаганга, ул минем янга килгән. Галәү. Әйттеңме минем турыда берәр сүз? Гәрәй. Нишләп әле син әйтәсең сүзне мин әйтергә тиеш? Галәү. Мин аның суда йөзгәнен карап тордым. Су кызы кебек йөзә. Гәрәй. Су кызының йөзгәнен күргәнең бармы ни? Галәү. Бар, Гәрәй, бар. Мин бит авыл малае. Безнең өй күл буенда. Бер вакыт төнлә суга карап утырганда күрдем су кызын. Гәрәй. Бәлки ул крокодил булгандыр. Каян килсен инде авылга крокодил? Синең кебек вакыт каян килгәнсең? Мыскыл итмә инде, Гәрәй. Итәм. Мин сине су кыйнучы каз көтү янына атаказ итеп җибәрдем. Син ярым шәрә кызларның суда шупырдашканнарын күреп, рәхәтләнәсе урынга аларга артыңны куеп яттың. Әле тагын Галия йөзә дигән була. Күрмәдең бит инде син аның йөзгәнен? Галәү. Күрмәсәм, сиздем. Беләсеңме, Гәрәй, бер вакыт мин әниемне шәрә килеш күрдем. Шуннан бирле шәрә хатын кызны күрсәм уялам. Сиңа рәхәт, син уяла белмисең. Синең кебек булырга тырышам да килеп чыкмай. Гәрәй. Әйе,
Кызганам да мин сине Галәү, кызыгам да. 150 ел буе яратып йөреп тә, яратуын әйтергә оялган егеткә ни диләр? Кем диләр? Беләм инде, пешмәгән диләр. Нишләтим, шундый инде мин. Нишлим инде серле минем мәхәббәтем, күңелемнең төпкеленә яшеренгән. Үзем янам, үзем көям, үзем сөям. Бер үләм мин аны уйлап бер тереләм. Нишлим инде шундый минем мәхәббәтем, сөям дисәм сүнәр төсле януларым. Гафу итегез. Гәрәй. Шулай йөрсәң ихтимал бит агай-эне, гомер буе буйдак булып калуларың. Галәү. Көтәм әле сөю кышы кагынганын. Гәрәй. Юк көтмә син, өмет итмә, татымасың, ул кышкайның кочагына сарылганын. Галәү. Сиңа җиңел Гәрәй. Теләсә кайсы кызны кочаклыйсың, теләсә кайсы хатынның биленнән тотасың. Берсе дә сүз әйтми сиңа, көлеп кенә торалар. Гәрәй. Заманасы шундый Галәү, заманасы. Кочаклата һәм кочаклаттыра торган заман. Галәү. Мин дә шул заманда яшим бит инде. Гәрәй. Синең тактик һәм стратегик ялгышың бар, Галәү дус. Син берәүне генә яратасың. Хәлил белән Галиябанулар заманы үтте Галәү. Берәүләр уннар берне ярата торган заман килде. Онут син Галияне. Мин сиңа Галиларны табып бирәм. Ах ты моя Галочка, беленешкә талочка, тауык кебек курочка, тауык сыман дурочка, Галәү Галочка, мировая парочка. Вот какая дамочка, мин табасы Галочка. Көлмә инде Гәрәй. Миңа Галиядән башка беркем дә кирәкми. Гәрәй. Хәлеңне аңлыйм, ярдәм итә алмыйм. Мин күп кызларны бер юлы ярату дугасын гына беләм. Син беләсеңме Галәү, мин бит кызлар янына күренмичә барам. Галәү. Ничек күренмичә? Миңа әбиемнең ахират дусты, 101 яшьлек Бәдигөл Җамал карчык бер дуга өйрәтте. Шул дуганы укыйм да кызлар күзенә күренми башлыйм. Кызлар янына барам, алар мине күрмиләр, юк дип уйлыйлар. Галәү, көлмә инде Гәрәй. Гәрәй, ышанмасаң ышанма. Кызлар караватта йоклап ята, еме? Шишенгән. Мин инде аңа ияреп кайткан булам. Карап торып шишендерәм. Мине син бозык фәлән дип уйлама. Бөтенләй шишендермим. Бөтенләй шишенеп, күлмәген тегесен монысын алыштырса читкә карап торам. Ярамый кызлар белән шаярырга Галәү. Ходай аларны кыз итеп яраткан. Худайга каршы барырга ярамый. Мин нишлим? Алар шишенеп караватларына яткач, яннарына киләм дә, яңакларыннан гына пәп итеп алам. Кулакларына яратам мин сине дип пышылдыйм. Алар беләсеңме нишлиләр? Күзләрен ачып тирә-якны күзәтәләр. Ах, уф итәләр. Ә мин шунда уң колак яфрагын пәп итеп куям. Пышылдап кына колакларына шушы җырны җырлыйм. Гөлләрем син минем, алым син, шикәрем син минем, балым син, алтыным, көмешем, якутым, гомергә онытмас ярым син. Ах, синең чәчләрең толымың, мин синең бер мескен колыңмын. Онытма гүзәлем, онытма, әнкәмнең бер иркә колынын. Шуннан кызый тәмам гасабыйланып, урыннан торып утыра, җыр иясен эзли. Ә мин юк, мин күренмим. Шуннан нишлисең дип сора. Шуннан нишлисең? Кызның күзләрендә сөю ялкыны дөрли башлагач, сул колак яфрагын пәп итеп алам. Сиздермичә генә ишекне ачып чыгып китәм. Кызга тимим. Кызларга тияргә ярамый. Тияр өчен ирләреннән аерылып кайткан хатыннар бар. Галәү, әллә ниләр уйлап чыгарасың? Гәрәй, мин уйлап чыгарам. Менә сине уйлап чыгарасың, җыен юк барны. Үлгән әбиемнең теге дөньяда ятканын күрдем дип син сөйләп йөрдеңме? Аны мин генә сөйләмим. Газетларда язалар, телевизорлардан күрсәтәләр. Гәрәй, Галәү, бәгыр кисәгем. Моннан 50 ел элек үлгән кешене күргәч,
исән кешене дә күрмичә йөри ала. Укыганың бардыр бит китапларда. Галәү бар. Ярты төндә шәшәк аткан абаганың шәшәген ашасаң гына күренмисең ди. Гәрәй. Соң атаңның башы, анаңның аягы, бар бит миндә абага шәшәге. Мин аны төнге сәгать 12 тулганда Карелы урманында эзләп таптым. Өзеп киптереп куйдым. Менә ул монда, йөрәк янында, күкрәк кесәсендә йөри. Шуны шеметеп кенә калам. Әбинең дугасын укып, ул өйрәткән йоланы үтәп күренмичә генә. Күренмичә генә китәм кызлар артыннан. Галәү, анысын сөйләдең инде. Гәрәй, юк, бөтенесен дә ишетмәдең әле син, Галәүетдин. Ул кызлар, ул кыз кыркыннар. Ул кызларны күренмичә күрүе, кызлар яткан караватның янында татлы, тәмле уйлар уйлап йөрүе, сул колакның яфрагыннан тәм алып, уң колакның яфрагына үрелү. Мондый рәхәт, җанны кертү мунчага, мондый бәхет, үлгәннән соң терелү. Әйт, телисеңме, Галиягә күренми генә Галиянең колак яфракларын үбәргә? Галәү, телим дә бит. Соң теләсәң өйрән абзаңнан. Син көләсең генә бит. 1 апрель көнне дә ничә кешене алдадың? Гәрәй, сине алдадыммы? Галәү, юк та бит. Син ничек шофер булып йөрисең, Шоферлар үткем була бит. Соңгы тапкыр сорыйм. Телисеңме Галиягә күренмичә генә йөрергә? Галәү, менә башта үзең күрсәт миңа. Гәрәй, нәрсәне? Галәү, миңа күренмичә генә йөреп кара. Син нәрсә? Әллә сихерне уен-муен дип белдеңме? Нигә мин синең алда күренмичә йөрим? Әллә колак яфрагыңны үбәсең бармы? Аннан соң абага шәшәге миндә бит бер пот түгел, 2 генә шәметем. Мин капсам, сиңа калмый. Ярый, син теләмәсәң, мин Галияң янына керермен. Күренмичә үбеп чыгармын. Ризамы? Галәү, үбеп кенә кара. Гәрәй, нишләтәсең? Галәү, соң алай була алмый бит инде, Гәрәй. Күренмичә йөреп булмый. Гәрәй, була диләр сиңа. Син сынап кара. Сынап караудан ни була? Әнә бит. Пьеса язучылар сынап карыйлар. Комедия язып, конкурска җибәрәләр. Үзләрендә сынап карыйлар. Жюри членнарында сынап карыйлар. Барып чыкмаса язудан туктыйлар. Галәү, әллә ниләр беләсең? Гәрәй, син дә бел, Галәүетдин. Галәү, я әйтеп кара дугаңны. Гәрәй, дуга түгел ул, Галәүетдин, дуга гына түгел. Игътибар белән тыңла. Кыйбла якка карап басасың. 2 кулыңны 10 бармагын кушырып түшеңә куясың. Колак салып тыңлыйсың. Сиңа син ишетмәгән бер музыка көй иңәр. Аңладыңмы? Мин китеп торам. Син мин әйткәннәрне эшлә. Берәр көй ишетсәң, мине дә шәрсең. Шунда гына ышанырсың минем сүзләремә. Чыгып китә, Галәү ул кушканнарны эшли, көй ишетелә. Ул көйне тамашачылар да ишетә. Галәү Гәрәйгә кычкыра. Гәрәй, мин ишеттем ул көйне. Гәрәй, әйтмә, миңа әйтмә, үзең генә бел. Мин читкә киткәч, шул көйгә җыр чыгар. Галәү, нинди җыр? Гәрәй, нишләтәсең килә Галияне? Шул хакта җырла. Җырлап туктагач, тагын тыңла. Галиянең тавышы ишетелгәндәй булыр. Галәү, мин аңа атап гел җырлыйм, тавышы ишетелми. Димәк, тыңлый белмисең. Колагың белән түгел, күңелең белән тыңла. Мин читкә китеп торам, җырла. Кычкырыпмы? Мәхәббәт җырын кычкырып җырламыйлар, әкрен генә, моңлы итеп. Галәү җыр суза. Уйлыйм сине таңнар аткан чакта, уйлыйм сине кояш чыккан чакта, уйлыйм сине салкын кышлар үтеп, алмагачта бер шыткан чакта. Син уйымда кояш батканда да, күктәге ай нурын сипкәндә дә, сандугачның сайрауларын катка салып, җилләр аша сиңа бүләк иткәндә дә, ятсам төшләремә керәсең дә,
Үзәккәйләремне үзәсеңлә, беләсеңлә синең утларыңда, минем янганымны сизәсеңлә. Шул чакта Галиянең Галәүетдин дигән назлы тавышын ишетеп, Галәү сискәнеп куя. Гәрәй, Гәрәй, мин ишеттем аның тавышын. Гәрәй, ышандыңмы инде Алла бәндәсе? Мә кап шушы бер чеметем абага чәчәген. Бу сиңа төнге сәгать 12-гә хәтле җитә. Ул вакытка хәтле әйтәсе сүзеңне әйт Галиягә. Үлмәм микән, Гәрәй? Әллә син үзеңне тере дип беләсеңме? Кап тизрәк, озак тотасың, сихре бетә. Галәү каба, борыш бит бу. Гәрәй, әллә сиңа бал каптырырлар дип көткән идеңме? Мәхәббәт ул төшегенә булмый. Галәү, әйдә, көл инде миннән, көл. Тик көлгәнеңне кешеләргә сөйләмә, ярыймы? Ишетсәм бәреп үтерәм. Галиядән курыксаң да синнән курыкмыйм мин. Я ничек мин сиңа күренәмме? Гәрәй, син Галия турында уйладыңмы? Аңа атап җырладыңмы? Син бөтен кешегә күренәсең, Галиягә генә күренмисең, аңладыңмы? Җырлап хатын-кызлар кайталар. Нурания, рәхмәт яусын сиңа, Гәрәй. 40 ел суга кермәгән идем, рәхәтләндем. Гәрәй, миңа рәхмәт әйтмә, Нурания апа. Айдар Исламовичка рәхмәт әйт. Ул бүләк итте бу көнне. Нурания, син оештырдың, рәхмәт. Җыештыручы дип тормадың, мине дә алдың. Гәрәй, безнең илдә, Нурания апа, идән себерүчедә, министрда, депутатта бер тигез. Нурания, ту, нәгъләт телең. Гәрәй, мин экспедитор, Галия бухгалтер, син җыештыручы. Кайчан тамак айырганыбыз бар? Тамакларыбыз бер безнең, хезмәт хакларыбыз гына төрле. Нурания, шушы юк-бар сөйләвең өчен яратам да инде үзеңне. Хәзер безне нишләтәсең? Гәрәй, әнә агач күләгәсе. Алып килгән җәймәңне җәйдә рәхәтләнеп ят, Нурания апа. Нурания, шулай әйтми булмастыр, җырлый-җырлый китә. Галия, нишләп үзең генә? Галәүетдинең кайда? Гәрәй, күрмәдеңме ни? Нәрсәгә кирәк булды соң әле? Сорашканың юк иде моңа кадәр. Галия, үзең әйттең бит, үзең кодалап йөрисең. Гәрәй, үпкәләп кайтып китмәгәндер бит. Галия, автобусы монда бит. Гәрәй, чыннан да кая китте икән? Ярый, кайтса әйтермен, Галия эзләде диярмен. Галия, эзләмәдем, болай гына сорадым, китеп бара. Галәү, әллә чынлап күрмәде инде? Гәрәй, нәрсә әйттем мин сиңа? Ышандыңмы инде? Галәү, ышанмадым да. Гәрәй, бар, калма артыннан, ул хәзер агач артында киемен алыштыра, карап тор. Куса күренгән буласың, кумаса үзеңә кара. Галәү, юк, карамыйм, ярамый. Галия җәймә күтәреп килә. Шушында гына ятыйм әле. Күләгәсе дә иркен икән. Гәрәй, син ят, мин су куенырга киттем. Галия, минем янга ятмыйсыңмы? Гәрәй, син Галәү килгәнне көт инде. Галия, аның килгәнен көтсәң, егет булгач эләктереп алсын иде дә ул, кысып кочакласын иде, кочагында эретсен иде. Гәрәй, ашыкма, бер кабынып китсә, эреп барга әйләнерсең. Галәүгә күз кысып чыгып китә. Галия җәймә өстенә сузылып ятып, рәхәте. Җәйнең гүзәл кызу көннәрендә, болыннарның яшел мендәрендә, күләгәле куак төпләрендә, йоклап киткәч татлы төшләреңдә, бер сөйгән яр табылса иде. Уянıpла киткән чакларымда, ятсаң иде дә кочакларында, янсаң иде дә учакларында, күңелеңнең серле почмакларында, гашыйк уты кабынысын иде. Галия җырын Галәү хискә бирелеп тыңлый. Гафу итегез. Ләкин Галиягә килергә базмый. Галиянең аны күрмәвенә ышанып бетми. Андый хәлгә кем ышансын? Шулай да ышанасы килә. Галия җырын дәвам итә. Бергә тормыш корсаң иде,
Бергә ятып, бергә торсаң иде, шатлык чәчеп бәхет урсаң иде, тормыш рулен бергә борсаң иде. Галәү: булыр, Галия. Ник әйткәненә оялып авызын учлары белән томалый. Галия сикереп тора, як-ягына карана. Абау, кем бар монда? Әллә ниләр ишетелә? Әллә башка кызу сукты инде? Тагын сузылып ята. Галәү аңа сокланып карап тора. Галиягә якын килмичә генә янәшәсенә ятып карый. Үлән кыягы үзеп ала, шуның белән Галиянең аяк табыннарын кытыклый. Галия янә тора. Әллә кырмыскалы урынга туры килдем инде? Галәү тыела алмыйча кете-кете көлә. Галия тагын як-ягына карана. Нәрсә соң бу? Галәү көлүенә дә ошаган. Ул шулай кызык итеп көлә. Әллә төш күрәм инде? Ята. Галәү әкрен генә үрмәләп килеп, Галиянең сул колак яфрагын үбә. Галия тагын торып утыра. Абау, ни булды соң бу? Галәү: бу мин, Галия. Галия: кем? Мин инде, Галәү. Көлүемнән таныдың. Кайдасың син? Яныңда. Янымда булгач, нигә күренмисең? Мин синең төшеңә кердем. Ничек кердең? Мин әле йокламадым да. Йокламыйча күргән төшләр дә була. Җыен юк-барга син ышанып йөрисең. Галәү: юк-бар түгел, Галия. Әйт, син мине күрәсеңме? Галия: ничек күрим? Булмагач. Син әллә Галәү булып сөйләшүче пәриме? Галәү: чын Галәү мин, Галия. Мин сиңа күренмим генә. Ничек күренмәгәнемне аннары сөйләрмен, син курыкма. Галия: ничек курыкмыйсың ди? Тавышың бар, үзең юк. Нигә миңа күренмисең? Галәү: оялам. Мин синнән оялам бит, Галия. Бухгалтериягә путевканы керткәндә сине күрсәм дә телем бәйләнә. Ничә ел инде? Ә син мине күрмисең дә. Күренсәм дә күрмисең. Ишетәм инде, пешмәгән дисең. Пешмәгән түгел мин, Галия. Оялчан да түгел. Сине күргәч кенә шулай. Галия: колагымнан син үптеңме? Галәү: мин? Ачуланма инде, Галия. Кызларны колагыннан үпмиләр, иреннәреннән үбәләр. Галәү: миңа Гәрәй өйрәтте. Сиңа күренми генә йөрергә дә ул өйрәтте. Галия: шулайдыр дип уйлаган идем мин аны. Ул колактан үбәргә ярата. Галәү: әллә үпкәне бармы? Галәү: үпкәне юк, үрелгәне бар. Галәү: күренепме, күренмичәме? Галия: ул син түгел, бөтен этлеген күренеп эшли. Галәү: юк, этлек эшләми ул. Ул сине дә, мине дә бәхетле итәргә тели. Минем сине яратканны белә бит ул. Галия: син чынлап та мине яратасыңмы? Галәү: сизәсеңдер бит инде. Сандугачлар таңны яраткан күк, мин яратам сине, Галия. Бөдрә таллар суны яратканы күк, мин яратам сине, Галия. Ак каеннар язны яраткан күк, мин яратам сине, Галия. Ак кыш күлен сөйгән яратканы күк, мин яратам сине, Галия. Галия: эй, Галәүетдин, Галәүетдин. Күзгә күренеп йөргән егет яраталар шул кызлар. Сингел күләгәдә, исемең дә Галәүетдин. Фердинанд я Марсель булсаң иде ичмасам. Галәү: миңа ул исемне әти кушкан. Галәүетдин дигән кешенең тылсымлы лампасы булган. Мин генә әле тылсымлы лампаны таба алмыйм. Галия: кызык. Үзең күренмисең, үпкәнең сизелә. Кулларыннан тотып кара әле, сизәрләр микән? Галәү Галиянең кулларын учына алып: сизеләме? Галия: кул икәне сизелми, кайнары сизелә. Кочаклап кара әле. Галәү Галияны кочаклап: сизеләме? Галия: бигрәк кайнар икән син, Галәүетдин. Галәү: син кайнар булганга мин кайнар ул, Галия. Галия: син күрен, Галәү. Сине күрәсем килә. Галәү: булмый шул, Галия.
Мине төнге 12-гә хәтле күренмәс итте Гәрәй. Әйдә су буена, Галия. Нишлим анда? Әле яңа кайттык. Син йөзәрсең, мин карап торырмын. Йөзгәндә син аккош кебек, Галия. Арттырма инде, я ышандырыр, я ышанырмын. Валлаһи, биллаһи шулай. Галия, әйдә соң алайса, ал җәймәне. Галәү җәймәне алгач, һай, бир тизрәк. Галәү, ни булды, Галия? Җәймә күренә, син күренмисең. Кешеләр әллә ни уйлар. Җәймәне ала, чыгып киткәндә Гәрәй очрый. Гәрәй, кая юл тоттың, Галиякәй? Галия, Галиякәй түгел мин сиңа, Галия. Кая телибез, шунда барабыз. Гәрәй, син патшалар кебек без дип сөйләшәсең икән. Галия, шундый инде без, чыгып китә. Гәрәй, Галәүне туктатып, я, ничек? Галәү, гаҗәп, ул ышана, мин ышанмыйм. Гәрәй, син ышан, Галәүетдин. Кешеләр чынга түгел, ялганга ышана. Коммунизмда яшибез дигәнгә миллионнар ышанды. Бар, калма. Һәм йөзәргә өйрән. Йөзә белгәннәр заманасы бүген. Галәү чыгып йөгерә. Гәрәй, бәхетле кешеләр шүтеки бар дөньяда. Илүзә пәйда була. Илүзә, Гәрәй абый, мәтрүшкә нинди була ул? Гәрәй, агачтан кырып ясыйлар, буяп, күз, борын, авыз ясыйлар, яулык бәйләтәләр. Илүзә, мин аны әйтмим. Анысы аның матрёшка. Мәтрүшкә ул чәчәк икән. Гәрәй, анысы үлән. Мәтрүшкә чәчәге шәмәхә төсле була. Синең кебек сары чәчәклесе дә була. Анысын сары мәтрүшкә диләр. Нәрсәгә кирәк булды әле мәтрүшкә? Нурания апа ире белән мәтрүшкә җыйганда танышкан икән. Мине әллә мәтрүшкә җыярга чакырасыңмы? Әйе. Мәтрүшкә әле чәчәк атмаган. Бәлки аткандыр. Карап кайтыйк, Гәрәй абый. Монда мәтрүшкә юк. Нурания апа бар ди. Дисә, аның белән барыгыз. Минем сезнең белән барасым килә. Эй, сары мәтрүшкә, бәйләнмә миңа. Үзләре килеп сыланалар да, көчләде дип судка бирәләр. Кит, бозма тәһарәтемне. Вәт ахыр заман сандугачлары. Нигә җылыйсың? Илүзә, үзе мыскыл итте дә. Гәрәй, кем сине мыскыл итте? Кем килеп бәйләнә беренче? Синме, минме? Илүзә, мәхәббәт өчен көрәшергә кирәк ди Нурания апа. Нәрсә белә ул Нурания апаң? Менә мин аны үзелеп сөям, ә ул аны сизми дә. Сезме? Нурания апанымы? Мин шул, Нурания апаңны. Карт бит инде ул. Мин дә карт. Менә йөрисең бит артымнан. Илүзә, бабайы бар бит Нурания апаның. Нәрсә ул безгә бабай? Илүзә көлеп, мин сезне шуның өчен яратам, Гәрәй абый. Гәрәй, бабай өченме? Илүзә, җүләр булаганыгыз өчен. Сез дә мине яратасыз. Мин сине ни өчен яратырга тиеш инде? Җүләр булганым өчен. Җүләр бит мин. Сезнең кебек. Менә күрегез. Мин балерина биеп күрсәтә. Гәрәй, тукта. Кешеләр әллә ни уйлар. Илүзә, әйдәгез, кеше күрмәгән җиргә мәтрүшкә җыярга. Гәрәй, нинди афәт соң син? Кит моннан, Барби курчагы. Илүзә, курчак белән уйныйлар бит, Гәрәй абый. Гәрәй, мин курчак уйнар яшьтән узган, аңлыйсыңмы? Илүзә, юк, аңламыйм. Аңлатырлар әле булай йөрсәң. Бәлки инде аңлатканнардыр да. Нәрсә тасраеп карап торасың? Илүзә, менә хәзер аңладым. Кинәт кенә борылып китә башлый. Гәрәй, тукта кызый. Илүзәнең кулыннан тота. Илүзә, җибәрегез. Гәрәй, әйт, нәрсә аңладың? Сез бүтәннәр кебек үк пашляк икән. Чыгып йөгерә. Гәрәй Илүзәгә ияреп, Илүзә, Илүзә! Пәрдә. Икенче пәрдә. Шулык урын, шулык әрәмәлек, иләсләндерә торган сихри төн. Ял итәргә килүчеләр тилерә. Сикертә торган көйгә сикерәләр, селкенәләр, калтыраналар. Дискотека. Бигрәк тә Нурания шаша. Чөнки аның бу рәхәтне гомерендә күргәне юк. Нурания, биючеләрдән читкәрәк китеп ава. Үләм. Бәлки инде үлгәнмен дә, оҗмахтыр бу. Рәхмәтләр яусын сиңа, Гәрәй.
Гәрәй, миңа түгел, Айдар Исламовичка рәхмәт. Нурания. Белмим, бөтенегезгә рәхмәт. Путинығызға да рәхмәт, Шәймиевебезгә дә рәхмәт. Ятсын әле Нургали өйдә бер үзе бикләнеп. Сагынсын әле Нураниясын. Торырга булыш әле Гәрәй. Тагын бер үлгәнче биим әле Галәүгә. Кызларныкын биедем. Инде үзебезнекен дә биик. Килегез әле кызлар, тотынышыгыз әле. Син Илүзә уртага чыгып бас әле. Кызлар түгәрәк ясап тезелгәч, башладык. Җыр башлый. Уртага чыктыңда бастан кемдә синең уйларың, уйлаган уйларың белән үтсен иде туйларың. Талы бөгелеп тора, тагын бер күрәсе килеп үзәге өзелеп тора. Талы дигәндә биеп торырга кирәк. Талы дип барыгыз да җырлагыз. Барысы да талыны кабатлыйлар, Илүзә биеп тора. Нурания, берәрсенә бас, ул уртага чыксын. Үзең безгә кушыл. Җырлый башлый. Сөйәм сине, шәшәгем. Сөймә мине, сөй башканны дигәнче сөяшәгем. Талы бөгелеп тора, тагын бер күрәсе килеп үзәге өзелеп тора. Яшьләргә бу уен ошый, Нураниягә кушылып җырлыйлар, бииләр, уртага Гәрәйне дә чыгаралар. Әйе дускаем, бу уеңыз ифа, талы кебек бөгеләсең, таллары кебек бөгеләсең, кем өчен өзеләсең. Талы бөгелеп тора, сагындым күрәсе килеп үзәге өзелеп тора. Көй Думбыр-Думбаяга күчә. Ай Думбыр-Думбая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син бая. Су буена төшкән идем, су буйлары казгына, күп уйласаң саргаерсың, уйламый тор азгына. Ай Думбыр-Думбая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син бая. Су буена төшкән идем, су буйлары әрәмә, бик ялангач бер үптердем, әнкәй зинһар әрләмә. Ай Думбыр-Думбая, кыска итәгеңне киеп кая бардың син бая. Бию сәхнәгә генә сыймыйча, залга да күчә. Барысы да хәлдән тайып йыгылалар. Нурания. Үләм. Гәрәй җан. Тагын нишләтәсең безне? Гәрәй, сулыш алыгыз бераз. Нурания. Кирәкми. Үләргә икән биеп үләргә. Җылап үлде димәсеннәр, көлеп үлде дисеннәр. Любовь. Давайте женим Гарая Хамитовича. Свадьбу сыграем. Гәрәй. Какая свадьба? Любовь. Сколько можно ходить в холостяках? Поженим девочки. Бу идея барысына да ошый. Үйләндерәбез дип кычкыралар. Нурания. Валлаһи дөрес бит бу. Кызлар ымсындырып йөрмәсен, койрыгын бызга катырырга кирәк. Любовь. Девочки, стройтесь. Гарай Хамитович невесту будет выбирать. Нурания. Әйдәгез, тезелегез. Сайла Гәрәй. Гәрәй уенны кабул итеп, сайларгамы? Так. Син бармыйсың, Нурания апа. Беренчедән кияүгә чыгарга яшең тулмаган. Икенчедән Нургали абзыйны беләм. Мин сиңа үйләнсәм, икебезнең дә ботабызны сугып сындырачак. Люба, выйдешь за меня замуж? Люба, выйду. Гәрәй, не выйдет, Любочка, не выйдет, Любочка. Ты замечательная, прелестная, очаровательная, таинственная девочка. Нурания. Нинди девочка булсын? Ике баласын Николайна калдырып килде. Гәрәй, дәшмә Нураниякәй, монда хатыннар юк, монда кызлар гына. Любовь, правильно. Приедем домой, станем бабами. Выбирайте, Гарай Хамитович. Гәрәй, значит так, милая Любочка. Я при всей моей любви к тебе не могу жениться на тебе. Во-первых, я мусульманин. Во-вторых, я магометанин. В-третьих, ваххабист. Любовь, вы же безбожник, Гарай Хамитович. Гәрәй, тем более, не хочу портить замечательную биографию прелестной девочки, Любочки. Гөлинә янына туктап. Гөлинә, чыгасыңмы миңа, Гөлинә, чыгам, Гәрәй абый. Гәрәй, ярый, мин бу турыда уйлап карармын, так. Галия шутка керми, егете бик усал. Нигә бер сүз дә дәшмисең, Галия, мин сине күрмим бит, Гәрәй, бөтенләймени. Галия,
Кішірейгеннен кішірeye барасың. Син мине күрәсеңме? Гәрәй. Ике булып күренәсең. Нурания. Егете юганың. Гәрәй. Син беләсеңме, Нурания апа, мин беләмме? Сәкинә. Ул да шутка керми, мин тимере бар. Хәтта мин аны сайласам да, ул миңа чыкмас иде. Дөресме, Сәкинәкәй? Сәкинә. Дөрес. Илүзә шәшрәп чыга. Мин чыгам Гәрәй Хәмитовичка. Берегезгә дә бирмим. Аласызмы мине, Гәрәй Хәмитович? Гәрәй. Синең чиратың җитмәде бит әле. Илүзә. Мин чиратсыз керергә өйрәнгән. Әйтегез, нишләргә безгә? Кем регистрация ясый, кем никах укый? Югалып калган Гәрәйне җитәкләп агач янына алып килә. Той өстәленең башы шушында булыр, кияү белән кәләш шунда утыра. Нурания. Туктагыз, монда әле башкыда бар. Сорашмыйча, белешмичә кыз биреп булмас. Гәрәй Хәмит улы Ганибаев, син Илүзә. Илүзә, әтиеңнең исеме ничек? Илүзә. Мөхәммәд. Нурания. Гәрәй Хәмит улы, син Илүзә Мөхәммәд кызын үзең теләп кәләшлеккә алдыңмы? Илүзә. Алды. Нурания. Синнән сорамыйлар, чиратыңны көт. Егетләрнең егете, күп кызларның өмете, Хәмит улы Гәрәйҗан, башың белән йөрәгең үзләренә кирәген белеп сайладылармы? Мөхәммәд кызы Илүзәне үз итеп алдылармы? Хор. Хәмит улы Гәрәйҗан, Мөхәммәд кызы Илүзәне кәләшлеккә алдыңмы? Гәрәй. Мөхәммәд кызы Илүзә шундый итеп карады. Хәмит улы Гәрәйҗан каршы килә алмады. Хор. Үзең теләп алдыңмы? Гәрәй. Алмый кая барасың, табалмагач шарасын. Хор. Үзең теләп алдыңмы? Гәрәй. Алдым. Нурания. Асылларның асылы, йөрәк көе ярсулы. Мөхәммәд кызы Илүзә, башың белән йөрәгең үзләренә кирәген белеп сайладылармы? Хәмит углы Гәрәйҗанны үз иттеңме, бардыңмы? Хор. Мөхәммәд кызы Илүзә, Хәмит углы Гәрәйҗанга үзең теләп чыктыңмы? Илүзә. Хәмит углы Гәрәйҗан миңа сөйеп карады. Мөхәммәд кызы Илүзә аны гына сайлады. Хор. Үзең теләп чыктыңмы? Илүзә. Чыкмый нишли аласың, табалмагач шарасын. Хор. Үзең теләп чыктыңмы? Илүзә. Чыктым. Нурания. Туй. Галәүетдин, нәрсәң бар, уйнат. Галәү. Миндә дискотека бар. Нурания. Хәштруш, ыргыт магнитофоныңны, үзебез җырлыйбыз. Хор. Туй итәбез, парсызны парлы итәбез, котлы булсын туйларыгыз, бергә булсын уйларыгыз, котлы булсын Гәрәй туйың, сиңа шән безгә уен. Туй туйлыйбыз, туй ясап уен уйныйбыз, котлы булсын бәйрәмегез, тәмле булсын шәйләрегез, бу Илүзә синең туйың, сиңа шән безгә уен. Илүзә. Туктагыз, мин кияү белән вальс әйләнергә телим. Гәрәйне җитәкләп уртага алып чыга. Аны әйләндереп сәхнә алдына алып килә. Нигә җебетегез, Гәрәй Хәмитович? Елмаймыйсыз да? Җитди булу сезгә килешми? Гәрәй. Син нәрсә кыландырасың? Илүзә. Кияүгә чыктым бит. Ирем белән биргә хакым бар. Әйләндереп уртага алып килә. Әйдәгез, күз бәйләш уйныйбыз. Кияүнең күзен бәйлибез. Ул мине тутарга тиеш. Гәрәйне уратып алып, яулык белән күзен бәйлиләр. Илүзә. Син мине күрәсеңме? Гәрәй. Юк. Илүзә. Күрмәсәң эзлә. Шур. Баскан җирендә селкенми торган Гәрәй тирәсендә әйләнеп йөри дә, аның кочагына керә. Любовь. Горько. Гәрәй аның янына барып үбеп алгач, "А при чем тут я?" Гәрәй. "Тебе же горько, Любочка." Любовь. "Невесту целуй." Гәрәй. "Невеста еще несовершеннолетняя." Любовь. "Ха." Илүзә. "Чо, ха. Мин әле сабый гына. Беләсегез килсә, мин Гәрәй Хәмитовичның кызы. Ул моннан 10 ел элек минем 18 яшьлек әниемне алдап киткән. 9 айдан мин туганмын. Исәнме, әтием?" Гәрәйнең муенына асылына. Гәрәй. "Нишлисең син, тиле?" Илүзә. "Мин тиле түгел, әтием. Нәрсәнең ни икәнен аңлап өлгермәгән кызый." Туй өзелә, хөрмәтле кунаклар, әтиләр үз кызларына өйләнә алмый. Нурания. "Әйдәгез су керергә. Төнлә дә кыйнып карыйм әле.
сағынып сөйләрлек булсын, шаулашып чыгып китәләр. Гәрәй, Галия, Галәү калалар. Галия: Галәү кая китте соң, ул күренми? Гәрәй: Әнә бит. Галия: Кайда? Күренми бит. Барысы да Галәү диләр, мин күрмим. Нишләп әле, Гәрәй, боегып калдың? Гәрәй: Нинди кыз соң бу Сарыбаш? Галия: Син бит кызлар күңеленең докторы. Кемгә нишләргә кирәклеген өйрәтеп йөрисең. Бар, су кызларын күзлә. Гәрәй чыгып киткәч, Галәүетдин, син мондамы соң? Галәү: Монда, Галия. Син һаман да мине күрмисеңме? Галия: Күрәм дә кебек, күрмим дә кебек. Ике күзеңнән нур чәчелә. Галәү: Минем күзләр түгел ул, Галия. Автобус фарысы яктырта. Шулаймы ни, Галәүетдин? Бигрәкләр ышанучан инде син. Сине бик күрәсем килә бит, Галәүетдин. Кайчан күренә башларсың икән? Күп калмады, Галия. Тиздән төнгә 12 тула. Беләсеңме, Галия? Сиңа күренми йөрү миңа үземә ошый. Әгәр кешеләр бер-берсен күрмичә сөйләшсәләр, бәхетлеләр күбрәк булыр иде. Гәүдә белән гәүдә түгел, җан белән җан гына сөйләшер иде. Фәрештәләр күренми йөргәнгә, кешеләр аларга кызыгалар. Галия: Боларны син үзең уйлап таптыңмы, берәрсеннән ишеттеңме? Галәү: Мин дә уйлый беләм бит, Галия. Галия: Фәрештәләрнең җенесе юк бит, Галәүетдин. Алар кылак яфракларын үбә белмиләр. Көлмә инде, Галия. Әгәр мин күренә башласам, минем белән шулай сөйләшерсеңме, Галия? Мине пешмәгән дип мыскыл итмәссеңме? Минем пешмәгәнем, минем җебегәнем дип иркәләрмен. Кит инде, алай булмый инде ул. Син мине кысып кочакларсың да эретеп җибәрерсең. Яныңа килгәнемне сизәсеңме, Галия? Галия, Галәүне капшап: Бу синме? Галәү: Әллә кулларың мине күрә башладымы? Галияны кочагына алып: Мин шундый сизәм синең барлыгыңны, Галия. Әгәр бүген туй ясаганда миңа пар сайларга кушсалар, мин сине генә сайлар идем, Галия. Ул уен туй булмас иде, шын туй булыр иде. Галәүетдин, бәгыркәем, син күренә башладың бит. Менә синең йөзең, менә чәчләрең. Галәү: 12 тулды дамы ни? Галия: Тулды, Галәүетдин. Галәү чыгып йөгерә, аның артыннан Галәүетдин дип Галия чаба, каршысына Гәрәй очрый. Гәрәй: Төнге сәгать 12-дә кая чабасың, Галия? Галия: Галәүетдин күренә башлады, чыгып чаба. Гәрәй агачка элеп куйган гитарасын ала, Хәмдия көен эзләп таба. Күк тулы йолдызлар, ай кайда, янмаган йөрәккә май кайда. Гәрәй җанның кара чәче, яңа агарган чагы. Гәрәй җаныга сүз әйтмәгез, зиһене таралган чагы. Жүләр сатып яшәп ни файда, бүтәнчә яшәргә җай кайда. Гәрәй җанның кара чәче, яңа агарган чагы. Гәрәй җаныга сүз әйтмәгез, зиһене таралган чагы. Илүзәне күреп җырын дәвам итә. Тагын килдеңме, Саламбаш? Илүзә: Тагын килдем чакыргач. Гәрәй: Чакырмадым бит мин сине. Илүзә: Чәчем агара дип җырладың лабаса. Нигә агарганын мин беләм. Әйт, нигә? Вөҗдан газабы кичерәсең, Гәрәй абый. Намусыңа тап төшермәгән кызны бозыклыкта гаепләдең. Гаепләмәдем. Мин сүз җае туры килгәнгә генә әйттем. Гафу үтенмәдең. Үтендем бит инде, җан кисәгем. Тезләнеп гафу үтенмәдең. Гәрәй дүрт аяклап Илүзә каршысына килеп: Зинһар, гафу ит мине, Саламбаш, Барби курчагы, кышыткан чыпчыгы. Илүзә: Бу сүзләрең өчен гафу үтендермим, чөнки яратып әйтәсең. Гәрәй: Яратмыйм мин сине, яратмыйм. Илүзә: Яратасың. Яратмаган кешене башыннан сыйпап иркәләмиләр. Гәрәй: Кайчан сыйпадым башыңнан? Илүзә: Складка товар бушата идегез. Мин үтеп бара идем. Син минем исемдә дә юк идең.
сыйпадың да. Син минем 8 яшьтә түгел, 18 яшьтә икәнемне белергә тиеш идең. Кем белеп бетергән сине? Я кәләшлеккә сикереп чыгасың, я әти дисең. Ир бит инде ул күпмедер дәрәҗәдә хатынның әтисе дә булырга тиеш. Бу чаклы башың белән нишләп син университетка кермәдең? Училище бетереп, бездә кулинар булып йөрисең. Ә мин пешерергә яратам. Минем ирем, мин пешергән тәмле ризыкны ашарга тиеш. Сөяркәләренең закускасына кызыгырлык булмасын. Синең программаң әзерләп куелган. Плансыз яшәргә ярамый дип кем әйтә? Гәрәй, мин әйтәм. Ләкин минем дә планым бар бит. Мин ирек яратам. Мин 17 яшьтән үк акча, товар тирәсендә буталам. Ләкин бер тиенлек тә хилафлык кылганым юк. Чөнки прокурор белән судьядан куркам. Ирегемнән мәхрүм итүләре куркыта. Ирегемнән мәхрүм буласым килми. Ирек яратам мин салам баш. Ә син мине үзеңә бәйләп куеп ирегемне алырга телисеңме? Өйләнсәм дә сиңа айырып җибәрәм бит үзеңне. Юк, айыра алмыйсың. Ник? Балга кунган чебен очып китә алмый. Бу сүзеңә каршы әйтер идем бер сүз, гафу үтендерерсең. Тезләндереп дигән, тезләндереп. Илүзә, менә шулай. Минем сүзне сөйли башладыңмы? Икебез бер сүзне сөйләрбез. Икебез атларбыз бер эздән. Һәр язны бергәләп язларбыз. Ям алып һәр җәйдән, һәр көздән. Кышларның бозлавык юлында таймыйча бергәләп атларбыз. Яшьлектә бергәләп кабызган. Ушакны сүндерми сакларбыз. Ал минем ушымны ушыңа, серләрем кушылсын сереңә. Йөрәкләр йөрәккә ялгансын, наз алып береннән беренә. Гәрәй. Ахыр заманда хатын-кыз азар диләр иде, дөрестер. Илүзә. Ирләр биткәнгә без гаепле түгел. Йолдызларга кара Гәрәй абый. Алар безнең мәхәббәтебезнең берләнүенә шаһитлар. Исеңдә калдыр Гәрәй абый. Картайышкач сөйләшергә сүз булыр. Оныкларыбызга сөйләрбез. Бая Люба Горько дип кычкырганда мине үпмәдең. Хәзер бурычыңны түлә. Бит уртамнан үбәргә рөхсәт итәм. Гәрәй, эй Алла, бар икән күрәселәрем. Илүзә, яратырсың син мине Гәрәй абый. Гәрәй, яратмаслык түгел дә инде син. Үз башыма оештырдым бу пикникны. Үзең җавап бирәсең дигән иде Айдар Исламович. Кил, бас әле янәшәмә. Илүзә, нигә Гәрәй абый? Гәрәй, кунакка барганда бейек үкчәле туфли киярсең инде. Вьетнам кызына өйләнгән димәсеннәр. Кара Гәрәй абый. Кара әле. Галәү абый нишләгән ул? Менә сиңа мышты. Гали апаны кулларына күтәргән. Мине дә күтәр әле Гәрәй абый. Гәрәй, кил. Илүзәне култык астына кыстыра. Илүзә тыпырчынып, алай итмә инде Гәрәй абый. Мин бит чегән баласы түгел. Гәрәй Илүзәне матур итеп кулларына күтәргәндә, Галияне күтәреп Галәү керә. Галия, бәтәш, төшер Галәүддин. Галәү кулына сикереп төшеп, сез нишлисез монда? Илүзә, сез нишлисез соң? Галия, без шаярып кына. Илүзә, без чынлап. Галия, Галәүддин, күрәсеңме буларны? Галәү, кирәкмәгәнне күрмә Галия. Мине күрсәң шул җиткән. Галия, субханалла Галәүддин. Илүзә, урынны бушатабыз. Әйдә Гәрәйшик, мәтрүшкә җыярга. Гәрәйне култыклап алып чыгып китә. Галәү, эләгә Гәрәй дип йөргән идем, тәки эләккән. Шуртан балыгы да кармакка эләкми, ялтыравыклы бриснага эләгә шул. Галия, телең ачылды синең, әйеме Галәүддин? Галәү, ашкышы синдә иде бит, Галия. Галия, син мине ачуланмыйсыңмы Галәүддин? Ни өчен? Шушы Гәрәйгә өметләнеп йөрдем бит мин. Анысын да беләбез. Тагын ниләр беләсең Галәүддин? Син минем өчен яратылган, шуны беләм. Бөтен белгәнне безне әйтешә бетерик Галәүддин. Соңыннан гаепләшерлек булмасын. Син инде Гәрәй ялганына ышанып, мине Галия күрми дип йөрдең.
Мин сине күрдем бит, Галәүетдин. Гел күреп тордым, күрмәгән булып кыландым гына. Ачуланма инде, Галәүетдин. Син инде бүтән ышанма Гәрәй ялганына. Галәү, рәхмәт әйт син Гәрәйгә. Аның ялганына ышанмаган булсам, син һаман да әле мине күрә алмас идең, Галия. Мин дә бит синең мине күргәнеңне белдем, Галия. Пешмәгән булсам да мин бит тиле түгел. Галия, пешмәгән сүзне әйтмә бүтән, Галәүетдин. Туйны кайчан ясыйбыз, Галия? Озакка сузмыйк. Безгә 17 түгел. Галия, сиңа ничектер? Миңа бүген 17. Кирәкми яшермә, Галия. Син миңа болай күбрәк ошыйсың. Мин Гәрәй түгел, бала чагага тагылып йөрергә. Галия машина килеп туктаган тавышны ишетеп, автобусыңны алып китәләр, Галәүетдин. Галәү, автобус тавыш түгел бит бу. Иске Запорожец тавышы. Ул арада Нургали керә. Нургали, шушындамы? Галәү, син кем? Нургали, Нурания мондамы? Нурания атылып керә. Нурания, нишләп йөрисең, Нургали? Нургали, ә син монда нишләп йөрисең? Нурания, әйттем бит инде кунакка барам дидем. Нургали, Миша буенда кунак буламы? Мишәдә балык кына тоталар. Кемнәр белән килдең? Нурания, ничек инде кемнәр белән? Үзебезнең коллектив белән? Нигә миңа... Аф итегез. Нургали, нигә миңа шулай димәдең? Нурания, дисәм җибәрәсеңме син? Я инде үз гомеремдә бер гүләткә чыктым. Нургали, Галәүне күрсәтеп. Бу кем? Нурания, үзебезнең Галәүетдин ич, автобус шофёры. Нургали, тагын кем бар ирләрдән? Нурания, экспедитор Гәрәй генә. Көнләшмә инде, Нургали, алар бит яшьләр. Нургали Галәүгә, менә, яшь чагында да шундый кәнтәй иде ул. Миңа әйтмичә гүләткә чыккан да киткән. Нурания, ирләрсез, хатыннарсыз гына барабыз диде Гәрәй. Нургали, Галәү белән Галиягә ишарәләп. Ә булар? Нурания, алар ир белән хатын түгел бит. Нургали, булмагач төн ортасында нигә монда торалар? Галәү, абзый, син давай төпшенмә. Килгәнсең икән кунак бул. Галия, баба, җиткәрәк китеп ызгышыгыз әле. Кияүгә чыгасым килми башлады. Нургали, без ызгышмыйбыз. Без сөйләшәбез. Ызгышсак 46 ел бергә яшәмәгән булыр идек. Галия, сөйләшегез алайса. Әйдә, Галәүетдин. Галәүне култыклап алып чыгып китә. Нурания, кеше алдында көлкегә калдырдың. Төнге сәгать 1дә килеп төшмәсәң, синсез йоклый алмыйм мин. Машинаң сүнеп интектирмәдеме? Иномарка бит ул. Син мине күрәсеңме, Нургали? Нәрсә, абага чәчәк ашадыңмы әллә? Үлгәнче биедем, туйганчы кыйындым. Теге юлы балыкка килгәндә батып үләсең дип суга кертмәгән идең. Бу юлы рәхәтләндем генә. Син кара бу билләремә. Нургали, бил ул кызларда гына була. Кыз чагында бар иде ул билең. Хәзер инде анагыңның биленә карыйлар җегетләр. Нурания, әйдә биебез, Нургали. Нургали, син нәрсә ышкындыңмы әллә? Нурания, ышкынасы килә, Нургали. Картаябыз бит, картаябыз. Нургали, әллә җылы инде. Нурания, картаябыз бит. Үтте дә китте гомерләр, чабып узган атсыман. Кайда безне сихерләгән алсу таңнар ак томан. Үтте дә китте гомерләр, яшнәгән яшен кебек. Яшелек әйләнеп кайтыр дип, алданып яшим кебек. Шаулашып су кыйнырга киткәннәр. Шаулашып су кыйнырга киткәннәр кайта. Любовь. О, у нас новый кавалер. Нурания. Он мой. Никому не отдам. Таныш булыгыз, кызлар, бу минем Нургалием. Бөтенесе дә исәнмесез, Нургали дип, Нургали белән күрешәләр. Гөлинә, кешеләрнең ирләре ир кебек, төнге сәгать 1дә эзләп табалар. Безнеке ятадыр йоклап. Без йоклыйбызмы бүген, юкмы? Илүзә, юк. Бүген йоклый торган төн түгел. Галәү абый. Галия белән Галәү керәләр. Галия, ни булды, нигә кычкырасың?
Илюзә, мин сезне түгел, Галәү абыйны чакырдым. Галәү абый, уйнат оркестрыңны. Кызлар, сез Гәрәй Хәмитовичны күрәсезме? Тавышлар, күрәбез, күрәбез. Илюзә, күреп калыгыз. Бүтән күрә алмассыз. Ул хәзер минеке. Бары тик минеке генә. Әйт, Гәрәй абый, минекеме? Гәрәй, я инде, булды инде. Илюзә, юк, әйт, кычкырып әйт, ишетсеннәр. Без аның белән мәтрүшкә җыярга бардык һәм без үбештек. Гәрәй, син нәрсә, үбешмәдек? Илюзә, син үбәргә уйладың, мин дә каршы килмәдем. Үбешү турында уйлау үбешүдән татлырак, Гәрәй абый. Гәрәй, Галәү, җибәр инде музыкаңны, нәрсә йокладың? Галия, син аны кычкырма, Гәрәй Хәмитович, ул синең хезмәтчең түгел. Галәүетдин, уйнат бию көен. Нураниягә, биебезме, Нурания апа? Нурания, карчык кешегә килешмәс, Галия. Нургали дә, Нургали, нәрсә Нургали? Биергә кымырҗып торасың бит инде. Нурания, әллә сизеләме, Нургали? Бераз гына биемдә кайтырбыз, ярыймы? Илюзә, Гәрәйне читкәрәк алып китеп, син мине күрәсеңме, Гәрәй абый? Гәрәй, күрәм инде, күрәм. Илюзә, елмаеп, шатланып, куанып әйт, Гәрәй абый. Гәрәй Илюзәнең башын сыйпап елмая, күрәм. Илюзә, күрсәң бүтәннәргә карама, ярыймы? Үкенмәссең, Гәрәй абый. Мин сине дөньяда иң бәхетле кеше итәрмен. Һай думбар думбая, вай думбар думбая. Шуны гына көткәндәй, Галәү дә шул көйне магнитофонда җибәрә. Бию башлана, иң кызган чагында музыка туктый, кем нинди хәрәкәт ясаган шул хәлдә басып кала. Илюзә Гәрәйнең муенына асылынган, Галәү Галияне кулына күтәргән, Нурания Нургали кочагында. Пәрдә. Шуның белән безнең комедиябыз тәмам, хөрмәтле тамашачылар. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз, сезгә ошагандыр дип уйлыйм. Киләсе очрашуларга кадәр бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.